Исәмесез Казанда кичке 5-нче ярты эфирда Татарстан хәбәрләренең чираттагы чыгарылышы. Без 3-нче көн рәттән Россия президентын сайлау барышын күзәтәбез. Тавыш бирү өчен әле 3 сәгатьтән артык вакыт бар. Алдагы 20 минутта участоклардагы вазгыять, сайлаучыларның кәефе һәм бу минутка булган соннар турында сөйләрбез. Көндезге эшкә Татарстандагы сайлаучыларның 77,06% тавыш биргән газ выборы системасыннан шундый мәгълүмат килде. Республиканың иң актив районнары нигездә шулар кала бирә. Бу Апас, Балтай, Шәтнә, соңрак алдынгылар рәтенә Чирмешәндә өстәлде. Бу районнарда сайлауга килүчеләр 90%-ка якын. Россиядә халыкның 70,42% тавыш биргән ил төбәкләре арасында президент сайлавы шулай ук аеруча оешкан төстә. Чечня Республикасы, Кемерово өлкәсе, Тува Республикасы, Чукотск һәм Ямало-Ненецк автоном округларында бара. Безнең республикада 2722 сайлау участогы бар. Аларның барысы да иртәнге 8-дә эшли башлады. Нигездә сайлаучыларның беренче 2 көндә күпләп килүен билгеләп үтәләр. Бүген ял көне булгач, халык төшкә таба активлашты. Үз тавышын республиканың Фәннәр академиясе президенты Рифкат Миннеханов, Ватанны саклаучылар фондының Татарстандагы филиалы җитәкчесе Гүзәл Удачина да бирде. Сайлауга гаиләләре белән килүчеләр күп. Быелгы сайлауның шигырен үз иттеләр. Участокларда тәм-тым, музыка белән каршы алалар. Көннәрдә өчен бу инде күркәм гадәт. Сайлауның соңгы көнендә халык никадәр актив булуын Гөлнар Сайфетдинова җиткерер. Казанның 149-нчы сайлау участогы ул Кызлар гимназиясендә урнашкан. Монда 1000 кеше сайлаячак. Шуларның яртысы узган көннәрдә тавыш биргән инде. Бу татар телендә белем бирүче гимназия, монда кызлар гына укый. Сайлау комиссиясе әгъзаларының да күбесе хатын-кызлар. Нибары 2 ир-егет бар. Авыр да, кыен да түгел. Хатын-кызлар белән эшләргә. Мин әле әүвәл генә эшлим бу комиссиядә. Беренче елым гына. Шуңа күрә алар миңа булышалар, берәрсе аңлаталар. Бик җиңел, күңелле. Бүген 3нче эш көннәре җомга, шимбә халык бик күп булган. Яшьләр гаиләләре белән килүчеләр аеруча күп иде диләр. Бүген дә сабыйлары белән бергә сайлыйлар. Матур иттереп, менә шулай бергә җиргә насыйп итсен. Тавышларында бергә бирдек инде. Исхаковлар да уллары Әмир, кызлары Исмир белән бергә тавыш бирә. Сайлауга да, беләзек белән концертка да бергә барачаклар. Һәр выборларга киләбез бергә. Яшәп кына шулай килдек. 15-16 числоларда 2 көндә бик актив йөрделәр сайлаучылар. 52% булды. Өлкәнрәкләрдә, яшьләрдә бик актив йөрделәр. Яшьләрдә беренче көнне яшьләр күбрәк иде. Өйләргә дә чыгып сайлаталар. Алар сәламәтлекләре буенча килә алмадылар. Хәзер шул өйләрне йөреп чыгарга барабыз. Республика җитәкчелеге беренче 2 көндә сайлады. Рөстәм Миңнеханов, Минтимер Шәймиев, Фәсгать Сәфәров, Фәрит Мөхәммәтшин һәм башка рәсми затлар тавыш бирде. Бүген иртән Татарстан Фәннәр академиясе президенты Рифкат Миннеханов хатыны Рәйсә ханым белән тавыш бирергә килде. Гел бергә йөрибез. Безнең балалар зур инде, аныклар бар. Шунчалар аерым бездән торалар. Әлбәттә инде һәрберсе сайлый. Шуның монда инде теге безнең тавыш бирүчеләр күбәя. Ватанны саклаучылар фондының Татарстандагы җитәкчесе Гүзәл Удачина бүген 455-нче участокта сайлады. Аның әйтүенчә, үзе балачактан әти-әнисе белән сайлауларга йөргән, хәзер дә бу традицияга тугры кала. Вместе с мамой, с папой, с братишкой, с младшим мы идем в ту же школу, где мы учимся каждый день. Балачакта әти-әни мин укыган мәктәптә тавыш бирә иде, соңыннан бюллетеньне тартмага үзем сала идем. Анда музыка уйнап тора, ярминкәләр эшли. Мөхите үк рәхәт. Хәзер шушы үрнәктә үз балаларымны да тәрбиялим. Сайлауларга бергә йөрибез. Они нам давали свой заветный бюллетень, который мы сами своей рукой клали в соответствующую урну. Бу участокка килүчеләрне гармун уйнатып каршы алалар, ярминкәдә тәм-тымнар, көнкүреш кирәк-яраклары тәкъдим итәләр, балаларның да күңелен күрәләр. Күңел атмосферамында круга ук бик матур җырлар җырлап торалар, безне каршы алдылар бик матур иттереп. Махсус хәрби операциядә катнашучылар да тавыш бирә. Хәзерге вакытта ялда тернәкләнү узучы хәрбиләр сайлый. Это всегда праздник был. Сайлауга килү һәр вакыт бәйрәм иде. Әтием дә офицер, алар белән бергә бара идем. Үзем хәрби булгач та сайлауда даими катнаштым. Үз позициямны белдерү кирәк дип саныйм. Татарстанда 3 көн дәвамында 3000-гә якын сайлау участогы эшләде. Тавыш бирергә өлгермәүчеләрнең әле вакыты бар. Гөлнар Сайфетдинова, Гадел Миндуваев, Яңа Гасыр каналы.
Шетеле күзәтүчеләрен Татарстанда Россия президентын сайлауының бәйрәмчә үтүе һәм тавыш бирергә балалары белән килүче гаиләләрнең күп булуы гаҗәпләндергән. Бу хакта Әлмәттә сөйләде. Нефтчеләр шәһәренә республикада эшли торган халыкара күзәтүчеләр комиссиясеннән 9 кеше барды. Алар Испания, Индонезия, Танзания, Бангладеш, Гватемала һәм Доминикана республикасыннан. Сәясәтче, галим, журналист һәм җәмәгать эшлеклеләреннән торган төркем бүген адымнар күп телләрдә белем бирү мәктәбенә туктала. Бирдә оештырылган сайлау участогындагы эш барышын күзәткәнче май чабу бәйрәмен карадылар, аның программасында катнаштылар. Сайлаучылар бик актив. Көнбатыш Европада алар 55%-ка җитсә, бу инде бик зур сан. Сездә исә тагын да күбрәк. Испания яисә Франциядә тавыш бирү милли бәйрәмгә туры килсә, гадәттә бернинди күңелле чаралар уздырмыйлар. Бездә балаларның участокларга бер кайчан да килгәне юк. Russian and Tartar. Сез үзегез яши торган төбәктәге кырыс табигать шартларына да карамастан шундый ачык, ягымлы, киң күңелле кешеләр. Моңарчы Россия халкы усал дип уйлый идем. Мин ялгышканмын. Сез көньякта җылы төбәкләрдә яшәүче кешеләрдән дә көләчрәк. Россиядә сайлау системасы ачык. Хилафлыкларга юлыкмадык. Иң шаганы ата-аналарның балаларын да үзләре белән алып килүләре. Гаиләләр өчен тавыш бирү чыннан да бәйрәм кебек үтә. Чыннан да президент өчен тавыш бирү кампаниясе быел Татарстанда гаилә белән сайлыйбыз шигәре белән оештырылды. Участокларга күпләр парлап һәм балалары белән килә. Шуларның берсе Казанда яшәүче Усмановлар. Аларның 4 балалары бар, кызлары акробатика, биатлон белән шөгыльләнә, уллары робот техникасы белән мауга, сайларга да бергә бардылар. Өйдә дә, спортта да, иҗатта да бергә алар, сайлауга да гаиләләре белән бара Усмановлар. Көне дә бәйрәмчә, җылы һәм кояшлы. Миләүшә белән иреп 3 кыз һәм 1 ул тәрбияли. Сабыйлары дини, шулай ук дөньяви белем алып үсә. Җәмәгать эшләрендә актив катнашу балаларның киләчәге өчен мөһим ди әтиәниләре. Гаилә безнең ул киләчәгебез һәм алар күреп үсергә тиешләр. Шушы сайлауларда катнашу ул димәк мөһим булганын һәм алар да тавыш бирә алганын аңларга тиешләр киләчәктә. Күп балалы гаиләләр илнең нигезе, алар ныклы, бердәм, тату булганда гына ил киләчәге ышанычлы ди Усмановлар. Шуңа сайлау участогына да барысы бергә килделәр. Әтиәнисенең тавыш биргәнен балалары көтеп торды. Бюллетеннәрне тартмага бергә салдылар. Без балаларны бөтен кружокларга, түгәрәкләргә йөртәбез. Алар киләчәктә безнең дәүләтнең терәге булсыннар. Албардай кешеләр булсыннар дип. Балаларның кешесенә 3, зурысына 11 яшь. Кызлары бию, акробатика, биатлон белән шөгыльләнә. Уллары йөзү, шахмат белән мауга. Здесь на 6-й, а здесь на 1-й. Уллары Хәлил хәзер популяр тармак цифрлы технологияләрне дә өйрәнә. Роботлар ясый. IT юнәлеш киләчәк һөнәре. Шуңа шушы түгәрәккә бирдек ди әтиәнисе. Ирек Усманов башкаланың Казан Нуры мәчетендә имам, хатыны Хуҗабикә. Ул балаларны төрле түгәрәкләргә йөртү өчен җаваплы булса, мин күбрәк ислам дине кануннары белән таныштырам ди әтиләре. Балалары ураза да тотам. Иң балаларга зур бүләк калдырырга мөмкинлек булса кешенең, ул дини тәрбия биреп калдыру. Коръән укый беләләр, дуалар беләләр, өйрәнәләр. Һәм әлбәттә инде дөньядан да калмыйлар, социаль челтәрләрдә дә бар, апаралар үзләренең блогларын. Гаиләләрендәге матур гадәтләрнең тагын берсе бергәләп ялга барып кайту. Әнә шулай үзләренә генә хас гадәтләрне, йолаларны саклап, гаилә кыйммәтләренә тугры булып яши Усмановлар. Инзилә Хусаинова, Рамзил Гарипов, Александр Лобанов, Владимир Гурьянов, Яңа гасыр каналы. Сайлау көннәре Мамадыш районында икеләтә истәлекле булды. Монда өр-яңа чаңгы шуу комплексын кулланылышка тапшырдылар. Элек куе агачлар булган урында хәзер экстремаль спорт яратучылар өчен 3 трасса бар. Яңа объектны федераль программа нигезендә төзегәннәр. Сайлауны бәйрәмгә әйләндергән вакыйга турында Рүзәл Шәрипов. Захаровлар гаиләсе сайлауга да чаңгы белән килә. Өйләнешкәннәренә 11 ел мәктәптә бергә укыганнар. Шул вакыттан бирле аларны спортка мәхәббәт тә берләштерә. Хәзер 2 кыз үстерәләр. Тавыш бирү безнең балаларның да киләчәген хәл итә торган чара диләр. Йөртеп торып, без сайлау участогына килдек һәм үзебезнең тавышыбызны бирдек. Хәзер сөйнеп тауга барабыз. Элек Күкмара һәм Заянск якларына барып шуайдык. Юлда бик күп вакыт үтә иде һәм ардыра иде. Хәзер автобуска утырып
5 минутта барып җитәбез. Павел Пестерев та сноубордын үзе белән алган участоктан туп-туры яңа трассага юл тотачак. Население должно в 100% явке. Сайлауда барысы да катнашырга тиеш дип уйлыйм. Бу һәркемнең бурычы. Үз тавышыңны бирергә кирәк. И услышано, как говорится. Яңа чаңгы шоу комплексы ачылышы сайлау көненә туры килде. Мамадышта спорт белән мавыгучы яшьләр дә, гаиләләр дә күп. Бу үзәк якын тирә районнар эчендә көтеп алынган бүләк. Монда спортның яңа төре белән хәзер теләгән һәр кеше шөгыльләнә ала. Бу хакта ачылыш тантанасында Татарстан Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов та искәртте. Халкыбыз бу сайлауларга да һәм үзенең тормыш халәтен яхшырту мәсьәләсенә дә безнең бик игътибарлы. Чаңгы шоу таудан ул бигрәктән дә аңа бик кыюлар, тәвәккәлләр, безгә менә шундый көчле булырга кирәк. Шуңа күрә бу ике матур вакыйга безнең киләчәгебез дигән сүз. Семья елы дип әйтәм. Бу семьялар өчен бик әйбәт, менә бу точка булачак, точка притяжения дип әйтерләр. Ничек дигәндә, менә бу ел шуның өстенә быел зиплайн төзибез. Менә зиплайн инде ул безнең 420 метрлы була. Аннан соң инде тюбинг трасса 200 метрлы төзибез тоже быел, тоже подъемник белән. Бу урында эшләр 2 ел элек башланган. Хәзер монда чаңгы да шуу өчен 3 трасса бар. Озынлыклары 500 метрдан алып 800 метрга кадәр җитә. Мамадышка һәр вакытта киләсе килә. Үзе белән тарта, чөнки аларда үзгәреш, яңалык кертәләр. Кайсы төбәктә алмасаң да шу хәтле рәхәтне җанга биреп Мамадыш булдыра бит дип килә күрәсең. Яңа спорт объекты ачылышына килеп тә аны сынап карамыйча булдыра алмадык. Без дә сноубордка бастык. Тавы биек, тикә, шуңа күрә бераз куркыта да, әмма алган хис кичерешләрне сүз белән генә аңлатып бетерә торган түгел. Таудан шоу комплексы Ныкрат елгасының сул як ярында урнашкан, бирегә ел әйләнәсе килеп булачак. Якын арада монда кунакханә, ял итү урыннары төзергә ниятлиләр. Рүзәл Шарипов, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Бүген безнең каналда көн дәвамында турыдан-туры эфирда гаилә белән сайлыйбыз дип аталган 12 сәгатьлек телевизион марафон үтә. Анда бөтен республикадан күп балалы гаиләләр, хезмәт династияләре, танылган шәхесләр, министрлар үз балалары белән катнаша. Татарстанда кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил Сәрия Сабурская оныгы Булат белән килгән иде. Ул әбисе белән бергә һәр ялда очрашып, аның кыймаклары белән сыйланырга ярата икән. Эшнең күп булуына да карамастан, балалар һәм оныклар белән ялларны бергә уздырырга тырышабыз ди Сәрия Сабурская. Үзенең гаилә традицияләре турында бүген студиядә шулай ук Татарстанның иҗтимагый палата рәисе Зилә Вәлиева сөйләде. Танылган журналист Римзил Вәлиев белән бергә тормыш итә башлауларына инде 46 ел булган. Шиһабеддин Мәрҗани исемендәге Тарих институты директоры Радик Салихов хатыны Лилия ханым белән кызларына кичкенәдән үк гаилә тарихын өйрәтә. 12нче гасырдан алып нәсел шәҗәрәсе төзелгән. Ирем белән икебез дә тарихчы булгач, балалар да шушы өлкәгә тартылады Лилия ханым. Әминәне кичкенә вакыттан командировкаларга да йөртәбез. Ул минем белән Уфа архивына да барды, Оренбург архивына да барды, Ульян шәһәрендә дә булды, Йошкар-Олада да. Күз алдыма да китерә алмыйм башка өлкә кешесе белән ничек гаилә корырга, ничек гаилә тормышын алып барырга, чөнки ул бит синең аңламый ички нечкәлекләрен, эшеңнең. Аманда без бер-беребезне барыбер туябыз, беләбез. Марафон барышында Лада Веста машинасын откан икенче гаилә белән дә якыннан таныштырдылар. Алар Лоиш районыннан Хөснетдиновлар студиягә 3 яшьлек кызлары белән килделәр. Конкурс барышын турдан-туры күзәтеп бардык диләр. Җиңүләрен беренче мизгелдән үк аңлаганнар. Бүген марафонда Болгар радиосы хезмәткәрләре көн дәвамында эфирга кушыла. Радио студиясенә танылган эстрада йолдызлары гаиләләре белән чакырылган. Рамазановлар, Тухватуллиннар, Фасыйховлар, Бахлар, Низамовлар килеп китте инде. Алар үз гаилә традицияләре белән таныштырып, тамашачылар һәм тыңлаучыларга җырлы сәлам юллады. Рояс Фасыйхов Болгар радиосына улы һәм кызы белән килгән иде. Кыш әле бирешергә уйламаса да, бүген башкаладаны озатып, язны каршыладылар. Казанның Акбарс арена мәйданында славян халыкларының милли бәйрәме май чабу чарасы гөрләде. Ул узганнан соң җиһанда яз хакимлек итә башлыйлар. Күпләр бәйрәмгә сайлаудан соң гаиләләре, балалары белән бергәләп килә. Кунаклар арасында Татарстанның Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин дә бар иде. Ул ярышларда үзе дә катнашты. Май чабу төрле милләт вәкилләренең яраткан бәйрәме ди ул. Каракчы яндыру башкала халкының язны каршы алуын Инзилә Хусаинова күреп кайтты.
Дәртле җырлар, күмәк биюләр, милли уеннар, башкалада май чабу бәйрәмен шулай зурлап билгеләп үтәләр. Башкала халкы, килгән кунаклар, Акбарс арена каршындагы мәйданда меңләгән кеше язны каршылый. Озакка сузылган карлы буранлы кыштан соң бу бәйрәм аеруча сагындырган диләр. Сайлаудан соң күпләр гаиләләре белән бергә бәйрәм тамашасын күзәтә. Салкын кышлардан соң сагындырып, менә яз килде, яз бәйрәмен каршы алабыз. Бик күңелле бәйрәм. Башта сайлауга барып килдек, хәзер менә монда бәйрәмгә килдек, коймак ашадык. Оныклар белән килдек, төрле уеннарда уйнадылар, призлар оттылар. Бик ошады, тәйкмәкләр ашадык, коймаклар ашадык. Күңелләре бик булды инде. Бәйрәмгә Татарстанның Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин хатыны белән килде. Бәйрәм кунаклары белән бергәләп ул утын да кисте, төрле ярышларны да карады. Халык белән аралашып, фикерләрне уртаклашып, менә шушындый олы бәйрәм, Масленица дигән бәйрәмгә бүген бик күп милләтле республика халкы җыелган. Бәйрәмнең иң көтеп алынган һәм иң тәмле өлеше ул әлбәттә коймак һәм беленнәр белән сыйлану. Монда аларны ничек кенә әзерләмиләр, бәйрәм коймагы аеруча тәмле була дип кешеләр. Аның өчен ниндидер махсус рецепт та кирәк түгел. Иң мөһиме күңел җылысын салу. Коймак ашадык, бәйрәм әйбәт, кояш чыкты, Масленица белән яз килде, бездә кәеф әйбәт. Блинчики, они как солнышки. Блиннер алар кояшны хәтерләтә, камырын ясавы да бик җиңел. Иң мөһиме юка итеп пешерергә. Без халыкны сыйлау өчен 1000-дән артык менә шундый зур коймак әзерләдек. Май чабу бәйрәме кышның китүен, язга юл бирүен аңлата. Шуңа күрә аны гадәттәгечә киң кылач белән каршыладылар. Инзилә Хөсәйнова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Бу минутларда Казанның Акбарс арена стадионы янында гаилә фестивале уза, анда сайлау беләзеге булган һәркем керә ала. Бүген сәхнәдә Россия һәм Татарстанның иң танылган җырчылары һәм иҗат төркемнәре чыгыш ясый. Фестивальнең күркәм мизгелләре Рүзәл Шәрипов материалында. Гаилә белән сайлыйбыз, аннары гаилә белән фестивальгә юл тотабыз. Бүген Акбарс арена каршындагы стадион бөтен республикадан шундый бердәм меңләгән гаиләне үзенә җыйды. Сәгать 12-дә стадион янында халык инде мәш килә иде. Гаилә фестивале булгач, биредә улысы, кечесе өчендә күңел ачу мәйданнары эшли. Аларны монда рәсем ясау остаханәсе, спорт узышлары да берләштерде. Ат ясадык, тагын менә битенә матур итеп кояш ясаттык. Кояш бит инде ул яз, яңарышлар белән бәйле, шуңа бик күңелле бәйрәме дә туры килеп тора. Без уйлауга да бергә бардык семья белән, монда килгән җыйдык бергә. Азау җыйдым, матрешка ясадым, менә бик ошады. Исәннәрме, саулармы сез, Казан? Елдагыча фестиваль зур концерт белән дәвам итте. Беренчеләрдән булып сәхнәгә Анастасия Макарова чыкты. Ул чыгышы белән Татарстанга дан җырлады. Татарстанның халык артисты Гүзәл Уразова мәхәббәт турында җыр сузды. Ул үзе дә күп балалы әни, 4 бала тәрбиялиләр. Татар эстрадасы артистлары белән бүген монда танылган рус артистлар да чыгыш ясаячак. Дани Дмитриенко, Кармен, Иванушки Интернешнл төркемнәре, Хабиб татарстанлыларны хәтта татарча сәламләде. Исәнмесез, кадерле дуслар! Казань, Казань, как я ждал нашей встречи. Надеюсь, вы меня тоже ждали? Шулай Фирдус Тимаев, Салават Фәтхетдинов, Татарстан дәүләт хоры, турецкий хоры җырлаячак. 6 сәгатьлек программа әзерләнгән. Рүзәл Шәрипов, Ләйсән Сәитова, Яңа гасыр каналы. Татарстан хәбәрләренең төп чыгарылышы кичке 7-нче яртыда булачак. Новости Татарстана тапшыру 6-нчы яртыда эфирга чыга. Кемнәр әле тавыш бирергә өлгермәде, исегезгә төшерәбез. Участоклар кичке 8-гә кадәр ачык. Эфирда очрашырбыз.